Бір түш көрем бүгін. Имеш басып тұрам Аллах қаршында. Башым асқа иеп сұрау күтем. Жауап тауырмынмы дейіп тым гына. Келдің сен нешік жер жүзінде, яшау нешік ғөмір ағышы? Гынахларым бик көп, кешір Аллах. Қорқудан ма өзім ишетмәдем тауышымны. Ансын білем, һәр адымың мәгълүм, ғәмәлләрең миңа сер түгел. Мин башкасын сорыйм, җир йөзендә, яшәү дәүрендә ниләр күреп калырга син инде өлгердең? Күрдеңме син кояш чыгышларын, яшен яшнәп яуган яңгырны, кояш баткан ерак офукларны, өермәле, җилле давылны? Күрә алдыңмы таулар, урманнарның, диңгез, дарьялар матурлыгын, болыннарның гүзәл чәчкәләрен, кыр юлының бұрма тақырлығын? Күбәләкләр уйнаклаган чакны ишеттеңме кошлар сайравын? Белдең микән һәр ел фасылының үзенә хас айырмалы ягы булганын? Дәшми генә тордым. Ни әйтим соң? Вакыт табылмады күрергә, күзләр карый алга, ә кулларда тормыш арбасыннан дилбегә. Эштән өйгә, өйдән эшкә һәр көн акча кирәк тормыш көтәргә. Тәгәрмәшле тиен кебек чабыш, кредит өстә, ипотека йөге җилкәдә. Җирдә шулай яшиләр димени? Күрми, тоймый тирә ягыңны, яшәү диеп атап булыр микән мәшәкатькә баткан чагыңны? Менә килдең минем каршыма, акча, кредит, кая, машина. Бер нәрсә дә алып китеп булмый ул тормыштан минем дөньяга. Гомер ул бер, гомер кабатланмай, һәр мизгелнең кадерен белерлек. Җир йөзендә булган матурлыкның күңел күзе белән күрерлек. Мин аларны сезгә, кешеләргә күрер өчен барсын яраттым, бар җиһанны сезгә бүләк иттем. Ә син, кеше, ничек ялгыштың? Күзләремне ачтым. Мин уяндым. Матур булып ата таң җирдә. Тәрәзәгә төшкән яктылыктан күңелемә җылы бер көлә. Яшим икән, мин бит исән икән. Нинди бәхет яшәү баса. Шундый олы бүләк биргән өчен без рәхмәтле булыйк Аллаһка.